Muhterem тамашачылар, әлеге яңалыкларны карар алдыннан компьютерыгыз һәм телефоннарыгызга антивирус урнаштырыгыз. Чөнки коронавирусның югу куркынычы бар. Роберт, коронавирус экран аша юкмы? Сакланганны Алла саклар. Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз, башлыйк. Данир Сабиров Татар эстрадасында алга баруын дәвам итә. Яңа шәһәрләр кулачлый ул, яңа шоу, яңа сезонда иске шоулар күрсәтә, концертлары да арта аның. Һәм шулай соңгы еллардагы туктаусыз эшчәнлегенең нәтиҗәсе буларак Сабировка Татарстан Республикасының атказанган исемен тапшырдылар. Данирны әлеге мактаулы исеме белән котлыйбыз һәм иҗатының дәвамлы булуын көтелеп калабыз. Һәм шул рәвешле Данирга кечкенә генә бер пародия. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар! Данирның колаклары алай тырпаймый. Операция сагандыр күрәмсең. Дәвам итәбез. Шәршәмбе Казанга инде улыгаеп киткән боксчы һәм шул ук вакытта Россия гражданинынан саналучы Рой Джонс килде. Ялга түгел эш күрсәтергә, яшь боксчыларны дөрес итеп сугышырга өйрәтергә килде ул. Тик менә монда боксчының килүе түгел, аның сәфәренә җирле телеграм каналларының, интернет-пабликлар һәм хәтта Татар информның реакциясе гаҗәп тоелды. Рой Джонсның Рөстәм Миңнеханов белән төшкән фотода барысы да безнең президентның йодрыгы танылган боксчыныкыннан күпкә зуррак булуын чагыштыра башлады. Бу фотода шул йодрыклар гына игътибарга лаек микәнисеңә. Ринат Рахматуллин юл һәлакәтенә эләгә. Тик бу хәл моннан берничә атна элек булган икән. Аварияның үз гаебе белән килеп чыккан һәм шөкер, җырчының үзеннән башка берәүгә дә зыян килмәгән. Ринат сүзләренә караганда, авариядән соң ул берничә көн дәваханәдә яткан. Нәкъ менә шуңа да аның төркеме берничә концертны Ринатның үзеннән башка гына уздырган. Һәлакәт нәтиҗәсендә җырчыда сөяк сынаулар, баш мие селкенү һәм башка яралар теркәлгән. Монда башка нәрсә игътибарга лаек. Бу Рахматуллинның инде 19-нчы ДТП-га эләгүе. Төрттереп әйтү түгел, бәлки өйдә утыру яхшырактыр. Аннан соңгы арада масса күләм чаралар үткәрүне дә тыйдылар бит. Пәнҗешәмбедә яңалыкларга бай булды. Беренчедән, Аэрофлот самолетына кертмәгән Песи Викторны Татарстан президенты кабинетына керттеләр. Икенчедән, Татарстанның Дәүләт Советы Конституциягә тәкъдим ителгән үзгәрешләрне кабул итте. Әмма Татарстан үз фикерен дә белдерми калмады. Татар телен саклау максатыннан оештырылучы чараларны үткәрүгә каршылык күрсәтмәсләрме? Владимир Путинга менә шул турыдагы борчуларын язып, хат юллады безнекеләр. Афәрин безгә. Әлеге мәсьәләгә дипломатик яктан якын килдек. Сезгә дә булсын, безгә дә. Җомга көнне Ирек Миннәхмәтов һәлак булды. Аның белән Акбарс аренада хушлаштылар мәңгегә. Миннәхмәтов республиканың иң талантлы яшь идарәчесеннән санала. Төрле елларда ул Татмедиа агентлыгы, Чингисхан оешмасы, Татспиртпром белән җитәкләде. Казан шәһәре думасы депутаты булды. Татспиртпром Миннәхмәтов идарә иткән елларда продукция күләме һәм сыйфаты буенча Россия лидерлары рәтенә менде. Республиканың берничә мең кешесен эшли иткән яңа җитештерү юнәлешләре булдырылды. Ирек Миннәхмәтовка 39 яшь иде. Туганнары, якыннары һәм дусларының авыр кайгысын уртаклашабыз. Казан егетләре еллар узган сайын Viagra төркеменә охшый башлады. Исеме берүгә составы туктаусыз алмашынып тора. Казанның Boys Band-ында кабат алмаш. Хәер, барча егетләрдә түгел, барыбер солист кына төркемнән китергә карар кылган. Илнат Фархуллин Казан егетләреннән китеп, сольный карьерасын башламакчы. Илнатка алмашка көн киләсен әлегә әйтмиләр. Дөрес, алмашның булу-булмавы да әлегә билгесез калды. Төркемдәге барча солистларга һәм Илнатка уңышлар телим. Районнардагы мәдәният йортларында юбилейлар һәм концертлар күбрәк булып торсын. Эстрада өлкәсендә төп яңалык Салават белән Элвин Грей арасындагы яңа скандал. Салават Юльякшинны җырлар урлауда гаепләде. Радик исә җавап итеп, Instagram аша берәүдән дә җырлар урлаганы булмау турында белдерде. Салават сөйләгән җырларның авторларыннан рөхсәт алуын аңлатты ул. Сүз озак вакыт Салават башкарган Уфтанма җыры турында бара. Соңгы арада ул җырны Элвин Грей җырлый башлады. Скандалны тагын да куертып, Юльякшинның Салкын чәй җырында башкара башлавы янган учакка утын өстәгән кебек булды. Хәзер исә алга таба ни буласын көтәсе генә кала. Гүзәл, менә яңалыкларның ахырында беләсең нәрсә әйтәсе килә. Бар бит ул менә чәчәкле чүчәкле, кремплин күлмәк, менә урманнарга кирип китәсең дәйме, урман буйлап йөргәндә. Роберт, син ничек сау булашасын уйлап чыкмадың ахры, шулаймы? Сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карадыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Урманнарны яратыгыз.